MTV. Сәлем дуслар, музыкаль коймак хит парадының bu атнадағы шығарылышы белән сәлемлим сезне мин, Гүзәл Зияддинова. Машина ул зәвык түгел, ә бары тик бер җирдән икенчесенә күчеп йөрү мөмкинлеге бирүче уңайлы чара булуын һәрберебез дә белә. Ә менә безнең татар эстрадасы йолдызлары машинаны яхшы йөртәме? Праваны ничек алганнар икән? Штрафлар җыямы алар? ЮХИДИ хезмәткәрләреннән куркамы? Бу атнаның иң популяр җырларын барлап, җырчыларыбызны хит парад баскычлары буенча урнаштырып, әлеге һәм башка сорауларга ачыклык кертәрбез дуслар. Киттек! Бу атнада музыкаль коймак хит парадын ачып җибәрүче Дамир Зиннәтуллин машинада 5 елдан артык җилдерә. Сирәк кенә булса да кагыйдәләрне бозган чаклар булган иде ул. Әмма үзен бик ихтирамлы йөртүче дип атый. Уздырып җибәрсәләр дә, юл бирсәләр дә һәр вакыт рәхмәт әйтергә ашыга. Шуңа да башкаларның юлда рәхмәт әйтә белмәүләрен җене сими. Әлеге әдәпле йөртүче җырчының тагын да җыры бу атнада 15нче урында. Синең янда кабына, онытылган мәхәббәткә табына. Серле күзләреңә сөеп карыйм да, сөям сине сөйгән саен тагында. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның Әгәр без яңадан дөньяга алып китсә язмыш төрле якларга, эзләп табып сине меңнәр яныннан, гашык булыр идем бәлки тагында. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның тыймый сагыш зарында, ләкин белмим мәхәббәтнең барында. Әлдә ярый җаным син бар янымда, яшем сиңа булган сөю хакына. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сөнегән чагында. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сөнегән чагында. Парадның чираттагы урынында урнашкан Ришат Фазлыәхмәтов ЮХИДИ идарәсеннән бәхет хатларын еш алгалый. Алары да тизлек арттыру өчен килә икән. Кая чабасың ул кадәр дигән сорауга Ришат
Ey, арттан терәлеп барганнарын яратмыйм ди. Без дә җырчыбызның «Әйләнә дөнья» дип исемләнгән җырына комачау итмик. Әйдә, уз Ришат, 14нче урын, бу юлы синеке. Yarada küldürede yılatıp da ölgüre Eylene dünya eylene bizni de eylendire Eylene dünya eylene tuttap gına kalmasın Eğlenip birini tügül eğlendirip salmasın Eylene dünya eylene tuttap gına kalmasın Eğlenip birini tügül eğlendirip salmasın Eğlendiripler salmasın Kalganına düzerlik Başkaylar iyilgende de Eller kalsın gülerlik Eylene dünya eylene Tuktap gına kalmasın Eğlenip birini tügül Eğlendirip salmasın Eylene dünya eylene Tuktap gına kalmasın Eğlenip birini tügül Eğlendirip salmasın Öpkelevden fayda kilmez Gaybinde izlemik Ol bizni eğlendirer şu Biz anı tügüllebik Eylene dünya eylene Tuktap gına kalmasın Eğlenip birini tügül Eğlendirip salmasın Eylene dünya eylene Tuttap gına kalmasın Eğlenip birini tügül Eğlendirip salmasın Eğlenip birini tügül Eğlendirip salmasın Чираттагы җырчыбыз өчен штрафлар, бөкеләр, юлда юхри белгечләрнең туктатылуы бөтенләй куркыныч түгел. Ник дигәндә, правам да, машинам да юк әле минем ди Рамил Әймәтдинов. Аның каравы җырчы рәхәтләнеп, тынычлап таксида йөри. Нәрсә рәхәт бит? Кирәк җиреңә илтеп куялар, өстәвенә бензинга китәсе акча да янга кала. Рамил, бу атнада ай-ай җаным җырын белән син хит парадның 13нче урынын яуладың. Инде күптән нигәдер уйларымнан чыкмыйсың Айда көндез югалып төннәрен бакыйсың Бар йолдызлар көнләшә синең матурлыгыңа Нурларыңа үрелсәң ник качасың болытка Дигәнсең белмисеңдер мин яшьләрдән түгелмен Барыбер ялап алырмын йөрәгем бергә Ай canım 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 күкләрдә төнге күкләрдә Ай canım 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 үземә бу син үземә Бергә дуслар җырлыйбыз, алкышлар
sehrli Sanoqsız sirleri Yetmesine elleksem Hoy kıtılı ikili Kütem senin yazmende Yüreğim sebep dibe Şıgaya balıklardan Nur sibe bar jirgede Jitejiklerden jirgemde Meder bebel kuklerge Var bir üzümne keytim küre Kular! Ay canım küklerde Tıngı küklerde Ay canım üzüme Bu sin üzüme Ир егетләрнең машина йөртә белүенә күнегелгән инде. Рөстәм Галиев та искәрмә түгел. 6нчы сыйныфта ук ЗИЛ машинасын йөртә белә идем ди ул. Ә менә Ләйлә Галиеваны күрше танышлары беләсезме ничек атап йөрткән? Шумахер дип. Әтисе күрмәгәндә качып, аның Запорожец машинасын кабызып алып чыгып китә һәм рәхәтләнеп басуда җилдерә торган булган ул. Машина йөртергә яратучы әлеге җырчы гаиләбез бу атнада 12нче урында. Җырлары кулга кул тотынып дип атала. Demi canım senin bilen Tevhid kabattı şuraşular Şul melden sını bizinin aşık canlar Ömürlük birge kavuştular Kulga kul tutunub ömür yolun Ötəbiz biz ömür güldirge Benim aşık gözler senin gözde Senin gözler benim gözlerde Kulga kul tutunub ömür yolun Ötəbiz biz ömür güldirge Benim aşık gözler senin gözde Senin gözler benim gözlerde Yıllar uza biz senin bilen Şuluk kurkem şuluk aşıklar Doğru bulgan bizinin mehabetiga Barcha alem her şahitlar Хит парадның чираттагы баскычына уза алган чәчкә дә машинаны яратып йөртә идем ди. Ә хәзер бәби тапканнан соң бала янында гына утырып йөрүне кулайрак та, уңайлырак та күрә ул. Дөрес кирәк чакта кабат рульгә утырудан курыкмый чәчкә. Чөнки моңа кадәр да кагыйдә бузып, штраф җыйганы булмаган. Ахрын барган саен ераграк китәрсен диләрме әле? Карап карыйк, беренче булырга да күп калмагандыр җырчыга. Әлеге аның Нигә җыры 11нче урында. Yine hatını kuluma alan Xatirələrinin utunda yanam Hər bir sözündə ütkən avazı Üzülgən xisnin suunğan nazı Seni min kütmün, canımda yırtmın Suyu ürəgin künilgə kürtmün Nigesin bina xatlar yazasın Qabat yanartıp yürek yarasın Suyam sinirip ettiler kimler Kökten soldular sen birgen güller Appak karlarını kıyaş karalttı Özlerimizni sular tarattı Yazlar yalvardı, jeyler yılattı Küzgü yağmurlar yılap yuvattı Sözlerin matur, hislerin yalgan Köpme көңілде әйтілмей қалған Nigesin bina xatlar yazasın Qabat yanartıp yürek yarasın Suyam seni deyip әйтtiler kimler Kökten soldular sen birgen güller
Термоска койнар кофе ясап, ак күмәч ішіне сосиска кыстырып, үстіне горчица, кетчуп сылап, бутербродлар жиялар да, тәмләп юлга чыгалар Ризат һәм Зинира Рамазановлар. Праваны мин 3-нче тапкырдан гына алдым. Шуңа ул миңа бик кадерле ди Ризат. Ә менә Зинира кичкенәдән үк рульгә утыру өчен әтисен йөдәтеп бетерә торган булган. Әтиләре белән печән утыңа да машина руленә кызыгып барган яшь кыз. Кайчандыр ЗИЛ машинасында йөгәнләгән Зинира хәзер инде Ризат белән иномаркада җилдерәләр. Юлда күбрәк төнлә йөрергә яратучы гаиләгә без хәерле юллар телик һәм аларның бер пәп итеп үпкәннән җырын тыңлабызыйк. Җилмәләсин микән? Уян бәгърем, уян диеп, эндәшүшем син иртән. Безнең иртә без башлана, тәмле чәй һәм кыймактан. Бүген дә сине йокыңнан кыймак исе уяткан. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите үпкәннән. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите үпкәннән. Шик шәйләр шу, шайрышу көлешу. Рәхәт безгә синең белән, бар шатлыкны бүлешү. Күңелемә искән җилдә, ярамый шул беләсең. Вакыт бер шулларыңны калдыр дисең киләсең. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите үпкәннән. Җаным дибез исемнәрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите үпкәннән. Бәгърем дисең, җаным дисең, көндә бер матур исем. Сине сөеп һәм яратып, һич туеп булмый дисең. Язмышым бүләге дисең, син үзең миңа бүләк. Гомер юлыннан атларга миңа бары син кирәк. 8 март халыкара хатын-кызлар бәйрәме белән котлап, сезне егетләр солянкасына дәшәбез. Зөфәр Хәйретдинов, Рөстәм Асаев, Артур Марат, Илдар Әхмәтов, Вадим Сахаров, Салават Миниханов, Рамил Галимҗанов, Айфара, Рөстәм Закиров һәм башкалар. Бәйрәм концерты 3 март Филармония 297 43 77. Татар радиосы тәкъдим итә. Робопати! Тимер йөрәкләрне эретерлек кайнар дискотека. Изге Вәли, Лилия Гыймаддинова, Альберт Нурминский, Диджей Радик, Фәрит Низамиев, Дилә Булат Нигъмәтуллиннар, Ризат Зинира Рамазановлар, Салават һәм Гүзәлем, Хаким, Гүзәлия, Линар Яшин, Илназ Гарипов, Айрат Сафин, Раяз Фасыхов, Мөнир Рахмаев, Илмира Нагыймова, Ландыш Нихматҗанова. 14 февраль Эрмитаж 297 43 77. Мәскәү! Корчал! Татарча солянка! Чулпан Юсупова, Алсу Азат Фазлыевлар, Ландыш, Гүзәл Әхмәтова, Мөнир Рахмаев, Илмира Сөләйманова, Рөстәм Закиров, Виталий Агапов, Филюс Кахиров һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 18 март Космос концертлар залы. Билетлар заманча.ру сайтында. Машинада җилдерүенә 5-нче елы киткән Илмира Нагыймова бу юлы Рамазановларны хит-парадта бер позициягә узып китә алды. Йөртү таныклыгына имтиханнарны авырлы килеш биреп йөргән җырчы. Үзе түгел, гаишниклар куркып торган аның өчен. Баштарак шул кадәр чабарга ярата иде машинада. Ә менә икенче бала тапкач, бераз басынкыландым, тизлекне арттырмыйм ди ул. Тагын бер серне әйтимме? Икенче сабый кыз бала табып биргәч, Руслан аңа күптән хыялланган машинасын алып биргән. Илмира Нагыймованың «Әткәемнең бәләкәй кызы» клипы бу атнада 9-нчы позициядә. Бала чагым еллар агымында, җилләр кебек сизелми узды. Синең янда
yüzünde sabıy көңілі bit şeşlerine şollar kırsa da balam deyip tatlı kuşten eşin yürütesin mi koman kısın de balaşağım yıllar ağımında jiller kibik sizilmi uzuda senin yanda min komanda sabıy etikeyim senin belekey kızım. Хит парадның 8-ші басқышын яулаған Артур Салихов бір ел инде машинасыз. Тимир атын сатып фатир алған ол. Әліге жүрші егіті біздің ең яратқан транспорт чорасы трамвай. Әйе, әлігі транспортқа хәтті проездной билеті да бар Артурның. Біз де трамвайда жайлап жүрген кебек ашық мишағына оның юл керек ми клипін қарап алайық. Телің тілге берде йықмай сенің, сөзің сөзге берде ұшамай. Яратамын дейіп пышылдайсың, әйірегім нектір ұшанмай. Юк керекми қабат янулар, юк керекми әнне күйілер. Қиянәтінің салқын ұшағында янып бітті біздің сүйілер. Юк керекми қабат янулар, юк керекми әнне күйілер. Қиянәтінің салқын ұшағында янып бітті біздің сүйілер. Бір сөз білән жимірілді барысы, бір сілтәні білән кесілді. Өткенлерні бик тез ұнытырда, ғафу етер барың дейсің ме? Юк керекми қабат янулар, юк керекми әнне күйілер. Қиянәтінің салқын ұшағында янып бітті біздің сүйілер. Юк керекми қабат янулар, юк керекми әнне күйілер. Қиянәтінің салқын ұшағында янып бітті біздің сүйілер. Бір машинаның рәхәтін туйға шоннан инде бүтән түшәсе килмейдиләр мәле. Илмира Сөләйманова бу сүзләрне кире кага. 10 ел тимер ат иярләргә күнеккән җырчы әни булганнан соң рульгә утырырга куркып тора икән. Шулай да бөтенләй үк рульне онытырга җыенмый Илмира. Җәйгә бәлки кабат газга басып җилдерермен әле дип хыяллана ул. Без исә җәй җиткәнен көтмик. Илмира Сөләйманованың балан ачы шул балам җырын хәзер үк тыңлап узыйк. Yazmışına kağılmasın, balan aşısı balam, balakayım, balan aşı, aşama bir gözüp, aşı balanın demleri, ömrüge kalır singip, balakayım, balan aşık, aşama bir güzüp, aşı balanın demleri, ömrüge kalır singip.
Aşı balanın yazmış yolu yaktı bulasın. Ey Hudayım balamını balakayım balan aşı aşama bir gezip aşı balanın demleri ömürge balı seni. Үзенең 2 литр двигателе машинасында сызгыртып килеп керде хит парадның 6-нчы урынына Ленар Яшин. Әйе, хәзер ул шундый җитез тутутта йөри. Ә бит әле 18 яшендә генә үз автомобиленә акча җыйганчы, әнисенең Матизында җил куган. Штрафларга акча жәллим мин. Шуңа кагыйдә бозмаска тырышам ди җырчы үзе. Бик акыллы фикер йөртәсең, Ленар. Ул акчаларны бензин алуга тотсаң, күпкә яхшырак бит. Ә хәзер Ленар Яшиннең күзләр яна җырында карап узар вакыт җитте. Аның күзләре яна, булганда яннарында, ул титерибездай синең җылы кочакларында. Аның күзләре яна, һәм кирәк түгел берни, бары сакласам буеңны бәхет икәнни. Аның күзләре яна, аның күзләре яна, аның күзләре яна. Аның күзләре яна, һәм кирәк түгел берни, бары сакласам буеңны бәхет икәнни. Сине төннәрен уйлап ята, инде сагынган һәм йокысы кача, үлеп ярата, синең көндә шаша, бүләктең канатлар шулар белән оча. Арагызда булыр давыллар һәм әлбәттә җилләр, бергә булсагыз гына мәхәббәтегез җиңәр. Булыр авыр сүзләр, аларның күбесе ялган. Шамыгыз бер-берегезгә генә язмыш йөрәк, сайламаган, сайламаган. Аның күзләре яна, булганда яннарында, ул титерибездай синең җылы кочакларында. Аның күзләре яна, һәм кирәк түгел берни, бары сакласам буеңны бәхет икәнни. Каршы алыгыз, хит парадның беренче бишлеген Ландыш Нигъмәтҗанова ачып җибәрә. Правалы булу теләге Ландышта шул кадәр көчле булган. Барлык кагыйдәләрне өйрәнеп, ятлап бетергән ул. Ничек йөрүен тикшерү өчен имтиханда калтырап беткән, җимерелә язган акага утыртканнар аны. Курыкмаган. Теләк бик көчле иде миндә ди ул. Барлык имтиханнарында беренче тапкырдан биргән Ландышның максатчанлыгына сокланып, оныта алмый йөрәк клибын карыйк әле. Кояш чыкмый икән төрле якта, чыга бары ул бер як тарафка. Югарнытмый икән йөрәгеңне, чынлап торып, әгәр ул яратса, онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк. Чынлап торып, шашып яратканны unutulmay икән шул йөрәк. Онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк. Чынлап торып, шашып яратканны unutulmay икән шул йөрәк. Яратма дип әйтеп була микән, ялкынланып сөйгән йөрәккә. Мең кат яраланып тиксә дә ул яратала, шуңа ул йөрәктә.
икән шул йөрәк. Онытылыр әле диясеңме, онытырга күпме көч кирәк. Чынлап торып, шашып яратканны оныталмый икән шул йөрәк. Иң популяр җырлар исемлегендә 4нче урын бу атнада Рамил Галимҗановныкы. Ә сез белә идегезме, Рамилнең иң беренче машинасы әтисенең бензовозы булган. Җырчының бәләкәй чагы бензин өләшергә дип чыккан бу. Ярый әле бу хыялыйны әтисе вакытында күреп өлгергән. Инде кабынган машинаны чак туктаткан. Шуннан бирле риск Рамил өчен ят күренеш. Ә хәзер җырчының үзен һәм аның түзмичә булмый дип исемләнгән җырын да тыңлап үтик. Ялгышлар була, юллар гел барма, тигез акмый һәр чакта елга. Сукмактан узам, юлларда тузан, сыкрап елы йөрәк шул заман. Түзмичә булмый, кемнәр сыналмый, сынауларсыз бу тормыш бармый. Һәр көннең тәмен, дөньяның ямын, аңлап ныгырак әле яшимен. Ярак аралар, һәрбер яралар, төзәлмәс бит яшәргеләләр. Күзләрдән китмей, сүзләрем җитмей, йөрәккәем нишләргә белмәй. Түзмичә булмый, кемнәр сыналмый, сынауларсыз бу тормыш бармый. Һәр көннең тәмен, дөньяның ямын, аңлап ныгырак әле яшимен. Ниһаять, беренче эшлекне ачыклар вакыт җитте. 3нче урын яулаган Алинә Әхмәтшинның әлегә машинасы да, правасы да юк. Таныклык алуга укырга вакыт җитми ди ул. Әлбәттә, һәр нәрсәнең үз вакыты. Ә хәзерге аның "Эх алмасы" җырын тыңлар вакыт. Яслар җитсә алмагачым төренә ак чәчәккә, яслар җитсә алмагачым төренә ак чәчәккә, уртак сөю илсен безнең бәхетле киләчәккә, уртак сөю илсен безнең бәхетле киләчәккә. Эх алмасы, алмасы ла алмалары балгына, эх алмасы, алмасы ла алмалары балгына. Гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына, гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына. Эх алмасы, алмасы ла алмалары балгына, эх алмасы, алмасы ла алмалары балгына. Гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына, гомерлеккә сөйдем җаным яннарымда калгына. Бит очларың алсы синең алма кебек түгәрәк, бит очларың алсы синең алма кебек түгәрәк. Йөрәгемә ачып кирдең булдың мәллә күбәләк, йөрәгемә ачып кирдең булдың мәллә күбәләк. Эх алмасы, алмасы ла алмалары балгына, эх алмасы, алмасы ла алмалары балгына. Гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына, гомерлеккә сөйдем җаным яннарымда калгына. Сине көтеп бәгыркәем керермен күзләремә, сине көтеп бәгыркәем керермен күзләремә. Сөю утлары кабыздың син минем йөрәгемдә, сөю утларын кабыздың син минем йөрәгемдә. Эх алмасы, алмасы ла алмалары балгына, эх алмасы, алмасы ла алмалары балгына. Гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына, гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына.
Дуслар, хәзер сез юлда иң тәртипле йөрүче җырчыны күрерсез. Рөстәм Асадуллин штрафларны гомумән дә алмый. Юлда 40 дигән билге тора икән, мин тизлекне 39-га кадәр төшереп бетереп йөрим ди ул. Аптырарга түгел, сокланырга һәм үрнәк алырга кирәк, дуслар. Юкәләр чәчәк ата җыры белән икенче урынны яулады җырчыбыз. Каршы алыгыз. Çiçekler jaydım, üzekleri kiyiken seni kütem, sağlanırdım, koyşan kileri segiken. Yüköle şeşev ata, kömmelimle yovata, gürevke yaşlı göle, yüreğime utu salıva. Yüköle şeşev ata, kömmelimle yovata, gürevke yaşlı göle, yüreğime utu salıva. Sensiz dünyalarla gezem piş, gezem erken, yüreğime de sen bir şaşırken, kelmi falıma dil irken. Yüköle şeşev ata, kömmelimle yovata, gürevke yaşlı göle, yüreğime utu salıva. Yüköle şeşev ata, kömmelimle yovata, gürevke yaşlı göle, yüreğime utu salıva. Хатын кызлар машинада ирләргә караганда начаррак йөри дип сөйләргә ярата ир кешеләр үзләре. Әмма бу сүзләр машина җине кагылган Диана Таҗидиновга һич кагылмый. Тәгәрмәче булган техника җырчының иң яраткан темасы. 2 ел инде Диананың штраф та алганы юк, дус кызларында машина йөртергә өйрәтә, өстәвенә күптән түгел үзенә квадроцикл алган. Каршы старта уланың белән. Оста йөртүчегә юл бирегез. Бүген аның ялгыз да түгел, парлы да түгел җыры беренчелеккә чыкты. Ялгыз да түгел, парлы да түгел, хисләре булса да мәхәббәт түгел. Юллар бер булса да, уйлар аерылса да, атлар без мени шулай кәүгә. Җитмәс йөрәк түрендә сагышым бетмәс, шушы халәтем моң шишмәседәй, миннән ул китмәс, җанымнан китмәс. Ялгыз да түгел, парлы да түгел, хисләре булса да мәхәббәт түгел. Юллар бер булса да, уйлар аерылса да, атлар без мени шулай кәүгәл. Ялгыз да түгел, парлы да түгел, хисләр булса да мәхәббәт түгел. Юллар бер булса да, уйлар аерылса да, атлар без мени шулай кәүгәл. Күрәсезме, дуслар, без сокланып, яратып караган җырчылар сәхнәдә кыздыра, машинаны да оста йөртә. Киләсе атнада хит парадтагы җырлар узышы ничек булыр? Монысын инде вакыт күрсәтер. Ә без әлегә сау булашып торабыз. Бу атна хит парады гаишнигы мин Гүзәл Зиятдинова идем. Яңа очрашуларга кадәр кагыйдәләр бозмагыз. Пока-пока.